Исәнмесез, балалар. Танылган рус язучысы Лев Николаевич Толстой математиканы бүйек, олуг эш дип санаган. Әйдәгез, без дә бүгенге математика дәресендә яңа ачышлар ясап, уңышлы гына эшләп алабыз. Уйлап карагыз, кайсы фигура турында сүз бара? Эш түбәсе бар, йорт түгел. Почмаклары да бар, бүлмә түгел. Яклары бар, горизонт түгел. Җавапны таптыгызмы? Әйе, дөрес. Бу өчпочмак. Өчпочмак ул геометрик фигура. Аны әйләнә-тирәбездә еш күрергә була. Юл билгеләре, музыкаль инструментлар, йорт түбәләре, савыт-сабалар һәм башка предметлар өчпочмак формасында була. Бүген без почмак һәм өчпочмак төрләре белән танышып, аларны айырырга һәм билгеләргә өйрәнербез. Бирелгән өчпочмак исемен укыйк. A, B, C. Өчпочмакның 3 билгесе бар. 3 ягы, 3 түбәсе һәм 3 почмагы. Почмак исемнәрен 2 төрле әйтеп була. A почмагы, B почмагы, C почмагы һәм ABC яки CBA, BCA яки ACB, CAB яки BAC. Почмакның 4 төре бар. Туры, җәенке, кысынкы һәм җәелгән. Почмак төрләрен билгеләүдә безгә сызым өчпочмагы булышыр. Сызым өчпочмагын почмак өстенә куеп, почмак төрен билгелибез. Туры почмак сызым өчпочмагы белән туры килә. Туры почмактан зуррак булган почмак җәенке почмак дип атала. Туры почмактан кечерәк булганын кысынкы почмак дип әйтәләр. Җәелгән почмак яклары бер туры сызыкта ята. Андый почмакны сез сәгатьтә күрә аласыз. Сәгать 6-да уклар җәелгән почмак формасын ала. Почмаклар якларында нокталар куеп, аларны тоташтырсаң, өчпочмаклар килеп чыга. Почмаклары буенча өчпочмаклар 3 төрле була. Җәенке почмаклы, кысынкы почмаклы һәм туры почмаклы. Ә хәзер өчпочмак төрләрен яклары буенча карап китик. Алар да 3 төрле була. Барлык якларының озынлыклары төрле булса, мондый өчпочмак төрле яклы өчпочмак дип атала. AB, BC һәм AC яклары төрле озынлыкта. Өчпочмакның 2 ягы озынлыгы тигез булса, мондый өчпочмак тигез янлы өчпочмак дип атала. AB ягы BC ягына тигез. Өчпочмакның 3 ягы озынлыгы да тигез булса, мондый өчпочмак тигез яклы яки түзек өчпочмак дип атала. AB, BC һәм AC яклары бер тигез. Уйлап карагыз, бирелгән сорауларга нинди җаваплар бирер идегез? Теләсә нинди тигез яклы өчпочмакны тигез янлы дип әйтеп буламы? Әйе, әйтеп була. Чөнки өчпочмакның 2 ягы озынлыгы бер тигез. Өчпочмакның 2 почмагы туры була аламы? Юк, була алмый. Берсе генә туры була. Өчпочмакның 2 почмагы җәенке була аламы? Юк, була алмый. Берсе генә җәенке була. Өчпочмакның берсе туры, икенчесе җәенке була аламы? Юк, була алмый. Берсе туры булса, икенчесе кысынкы була. Өчпочмакның яклары 2 см, 4 см һәм 2 см булырга мөмкинме? Юк, мөмкин түгел. Өчпочмакның теләсә нинди 2 як суммасы 3нче яктан һәр вакыт зуррак булырга тиеш. Димәк, яклары 2 см, 4 см һәм 3 см булырга мөмкин. Бүгенге дәрестә без почмак һәм өчпочмак төрләре белән таныштык. Почмак төрләре 4 җәенке, кысынкы, туры һәм җәелгән икәнлеген белдек. Почмаклары буенча өчпочмаклар 3 төрле була. Җәенке почмаклы, кысынкы почмаклы һәм туры почмаклы. Яклары буенча да өчпочмаклар 3 төрле була. Төрле яклы, тигез янлы һәм тигез яклы.
Qısınqı pişmaqlı üç pişmaqның барлык pişmaqlары qısınqı bulurğa тиеш. Bir pişmağı jeyinki bulsa, qalğan ikisi qısınqı bula. Əgər birisi doğru bulsa, qalğan ikisi qısınqı bulacaq. Balalar, bularını unutmağız, esigizdə qaldırığız.